Хәерле көн, Татарстан. Һәр барчагызга яхшы кәеф, шатлыклы хәбәрләр һәм уңышлар теләп, мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезгә хәерле эш көне телибез. Кыш китәргә ашыкмаса да, күңелләребездә яз булсын. Бүген 11 март, пәнҗешәмбе. Тарих битләренә күз салсак, нәкъ бер ел элек, 2020 елның 11 мартында, Бөтендөнья сәламәтлек саклау оешмасы коронавирус йогышлы авыру таралуына пандемия дип атый, һәм дөньяда үз изоляция режимын кертүне кирәк дип таба. Коронавирус пандемиясы белән көрәштә алдынгы сызыкта бүгенге көннең төп каһарманнары, табиблар һәм медицина хезмәткәрләре булды. Нәкъ менә аларның тырышлыгы белән безнең тормыш табигый юнәлешенә якыная. Яшәү дигән татлы сүзгә сыйган, сер ачкыч кайда кем белә. Таң күгеннән гүя безнең гомер, чык тамчысы булып түгелә. О гөлләрдән җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак чәчәкләр Айгөл Әхмәтгалиева сүзләренә һәм Вили Усманов көенә иҗат ителгән Ак чәчәкләр җырын Созвездие йолдызлык фестивале җиңүчеләре Инсаф Ганибаев һәм Миләүшә Нугманова башкарды. Яз җитүгә республикабызның җыр моңа биюгә гашык балалары сәнгать мәктәпләреннән репетицияләрдән кайтып та керми. Сәбәбе йолдызлык фестивале. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән оештырылучы әлеге фестиваль быел 21 тапкыр үткәрелә. Бүген туры эфир студиясы кунагы фестивальнең башкарма комитеты вәкиле Марина Есельская быелгы бәйгенең үзенчәлекләре турында сөйләр. Марина, исәнмесез? Исәнмесез. Сезне бик шатбыз бүгенге студиябызда күрергә. Шакырганыгыз өчен рәхмәт. Әле кичә генә сез Ярчалы шәһәреннән кайттыгыз. Бик дөрес. Әйе. Һәм менә ничек соң хис-кичерешләр белән уртаклашыгыз әле? Талантлар күпме? Әлбәттә күп. Күп дию аз ул. Алар мең, берничә йөз мең, миллион, без бит инде миллионнан артык хәзер. Әлбәттә менә без Бовлыда булдык, шулаймы Актанышта булдык, Зәйдә булдык, Ярчалыда булган 2 көн дәвамында үткән зональ этап вакытында гала концертка 30 номер үтте. Бу менә үткән гала концертлардан иң зурысы дип әйтим инде. Әлбәттә биючеләре дә бар. Кичкенәдән 5 яшьтән алып 21 яшькә кадәр безнең фестиваль бар, яшьләре дә бар, балалары да, яшь үсмерләре дә барысы сәхнәдә. Әлбәттә җитәкчеләре дә шунда, педагоглары да шунда. Сәхнә артында дулкынланып басып торалар. Җырларның сүзләрен өйрәнеп торалар. Конферанс номинациясендә катнашучы балалар педагогларның күзләренә карап торып, мин дөрес әйтәмме дип басып торалар. Дулкынлану хисе бик көчле, әмма теге куаныч, шатлык, бәхет хисләре дә ташып тора. Әйе, бер көнне генә әле сезнең Instagram сәхифәгездә карап, шок катып карап утырдым. Бер жыр ягзасы куйган иде. Менә кичке сагат 7ләр тирәсе иде инде ул. 100 номерны карап бетердек. Әле алга таба тагын бер 40 номер карыйсы бар дип язып куйган иде ул. Искиткеч димәк талантлар, әйеме? Әйе, талантлар шактый. Чаллыда да менә тагын Чаллы турында сөйләшсәк инде, беренче көндә
200-ге якын номер карадылар. Һәм инде безнең жюри әгъзалары сәгать төнге 11-ләрдә генә эшләрен тәмамлап кайтып киттеләр. Бераз ял итәргә. Быелгы фестивальнең үзенчәлекләренә килгәндә, нинди яңалык бар? Яңалык дип әйткәндә, инде 21-нче ел безнең Татарстаныбызда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы игълан ителде. Һәм безнең фестивалебызда бу вакыйганы читләтеп калдыра алмады. Шуңа күрә катнашучыларның номерлары, җырлары, биюләре бу вакыйгага багышлана. Тик бу мәҗбүри түгел. Әгәр дә теләкләре бар икән, алар конкурска бу номерларын күрсәтә алалар. Иң төп яңалыгы дип әйтимме соң инде, бу минем фикеремчә, безнең суперфиналга үтүче балалар, катнашучылар быел теге тест режимында гаризаларын электрон рәвештә тапшыралар. Әлбәттә, гаризаларны кабул итү башланды һәм сораулар шактый. Нинди сораулар? Нинди сораулар? Мәсәлән, менә безнең 2 җитәкче. Сезнең электрон вариант гаризасында бер генә нишләргә? Без бит икәү эшләдек. Бу бик дөрес сорау һәм әлбәттә без аны тиз рәвештә карап, хаталарын юкка чыгарып, ярдәм итәргә тырышабыз. Һәм менә без дә шушы урында тукталып, Актаныш районында узган фестивальдән видео үзек карап китик әле. Турган айга карап, чәчләреңне тарап, моңсу җырлар ләкин җырлама. Сиңа карыйм да мин, күзем алмыйм, минем аңламыйм, күңелем аңлана. Жырла дисә, жыр шешмәдем бакчага, уйлari, жырлari, жыр шешмәдем бакчага, жыр шешсәм әгәр бакчага, жыр сатмыймын акчага, жыр шешсәм әгәр бакчага, жыр сатмыймын акчага. Берәү, икәү, өчәү, дүртәү, бишәү, алтау, унике, уйнari, жырлari, бишәү, алтау, унике, уникенең арасында башы кара минеке, уникенең арасында башы кара минеке. Субханалла, менә шундый талантлы яшьләребез үсеп килә безнең. Марина, сез бит инде шактый күп еллар фестиваль хәрәкәтендә. Һәм менә инде сез безнең студиябызга килгәнсез икән, сездән берникадәр киңәшләр дә ишетәсебез килә. Менә Созвездие йолдызлык фестивалендә катнашучы балалар җиңәргә телиләр бит инде барысы да, әйме? Аларга иң беренче чиратта нәрсәләрне истә тотарга кирәк. Аңлыйм, хәзерге вакытталар әлбәттә инде мәктәптә тик безне караучы аларның әти-әниләре, әби-бабалары һичшиксез бу киңәшләрне аларга җиткерерләр. Алай булгач, иң беренчесе әти-әниләр, әби-бабалар сезгә карата бу киңәш балаларны җиңүгә генә юнәлдерелгә дөрес түгел. Чөнки балалар бу фестивальгә беренче очракта дуслар белән аралашырга, тәҗрибә тупларга киләләр. Һәм инде әгәр дә аларга син беренче урын алырга тиеш, син тик беренче урынсыз өйгә кайта күрмә дисәләр, алар бит беренче урын яулый алмасалар, күңелләре төшә. Һәм фестивальгә карата теге кискәре караш барлыкка килә. Шулай бит. Шуңа күрә бу фестивальгә син катнаш, тәҗрибә тупла, үзеңне сынап кара, дуслар тап дип җибәргә кирәк. Әлбәттә тырышырга кирәк тә, эшләргә кирәк. Ул бит беренче очракта синең сәләтең ул ярты эш, икенче яртысы ул тырышлык. Мәсәлән, конференц номинациясын алганда инде мин бу номинациядә бераз күбрәк беләм. Сез үзегез жюрида утырасызмы? Кай чакта, кай бер зонал этапларда утырырга туры килә, элегрәк. Һәм инде менә балаларга караганда, балаларның кечкенә балаларга җиңелрәк, чөнки алар сөйкемле, чөнки аларның теге штамплары юк әле. Менә инде урта номинация, югары номинация, аларга бераз уйларга кирәк. Текст турында да уйларга кирәк, үзләре турында да, ничек күренәләр сәхнәдә. Текст турында әйткәндә инде монда күбесе шигырьләр сөйли.
аның турында без сөйләшкән идек инде. Шигырьләр сөйләргә ул әлбәттә яхшы, тик аның өчен бүтән конкурслар бар, шулай бит. Яисә шигырьләр, мәсәлән, берәр конкрет номерга туры килә. Бәлки сәхнәдә ул булырга мөмкин. Ул вакытта ярый, әйеме? Ярый. Иң мөһиме башкаручы турында сөйләргә кирәк. Аны яктык күрсәтергә кирәк, һәм инде тамашачылар аны түземсезлек белән синең игълан итүдән соң түземсезлек белән көтәргә тиеш. Әйе. Бик зур рәхмәт, Марина, бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Чынлап та әлеге киңәшләр безнең балаларыбызга, яшьләребезгә ярдәм итәр дип ышанып калабыз. Инде, ышанам, бик зур рәхмәт. Балалар иҗатын барлауны дәвам итеп, сезгә нәни башкаручыбыз Арслан Вахитов әзерләгән музыкаль бүләкне тәкъдим итәбез.
Мин бар җырларымны әниемә багышладым. Әнигә әйтеп өлгермәгән сүзләрем, назларым шушы җырыма сыйган дип сөйли Татарстанның халык артисты. Әниемә җырын татар халкына таныткан мәшһүр җырчыбыз Флора Сулейманова. 10 март көнне ул үзенең 82 яшьлек гомер бәйрәмен билгеләп үтте. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе исеменнән чын күңелдән Флора апабызны туган көне белән котлыйбыз. Әйе, һәр җырның үз тарихы бар. Флора Сулейманова репертуарыннан әниемә җыры казак теленнән Госман Әхмәтҗанов тарафыннан тәрҗемә ителгән. Ә менә итальян телендә җәмәгать транспортына атап язылган җыр бар икән. Аны 1880 елда Пеппино Турко иҗат итә һәм ул әле дә булса популяр. Stasera Nina mia io son montato, te lo darò. Cogliato il dispizio ancora un grato, più far non può. Cogliaco se che foco ma se fui, tu lasci star. Te no ricorsi appresso e non ti strui a riguardar. Yammo, hoppa yammo hoppa yammo ya, funiculi, funicula, funiculi, funicula. Yammo ya, funiculi, funicula. Yammo, hoppa yammo ya. Yammo, hoppa yammo ya, funiculi, funicula, funiculi, funicula. Yammo ya, funiculi, funicula. Montiamo dali a terra e a montagna, un passo c'è. Si vede Francia e Prosi dalla Spagna, io vedo te. Lascia star. Te lo ricorsi appresso e non ti strui a riguardar. Yammo, hoppa yammo ya. Yammo, hoppa yammo ya, funiculi, funicula, funiculi, funicula. Yammo ya, funiculi, funicula. Yammo, hoppa yammo ya. Yammo, hoppa yammo ya, funiculi, funicula, funiculi, funicula. Yammo ya, funiculi, funicula. Менә шундый күтәренке рухта без сезнең белән саубуллашабыз. Йөзегездә һәр чак елмаю балкысын.